Тетрәткеч вакыйга инде бу. Бу сүз табып булмый, бу кадәр илнең түбәнлеккә төшүе, кемнәр белән, кемнәр безнең белән итәкчелек итә дигән сорауларны куя туры килә. Һәм шушы кешеләрнең хакимияттә утырып, 2 айга татар милләтен яклаган өчен, татар мәктәбе өчен көрәшкән, шу намуслардан намуслылардан намуслы җегетне тазалыгын алар аша, төрмәләрдә тотып, аны кыйнап, алар нәрсәне эшләмәделәр безнең Рафис белән. Шушы егетнең үзенең тазалыгын ныгытыр өчен Төркия кебек илгә, Иракка, үзенең газиз акчаларына, тиеннәренә барып, шунда 2 айга якын үзенең тазалыгын аякка бастырганнан соң, кайткан төннең икенчесендә иртәнге сәгать алтынчы яртыда килеп һәм әгәр дә сез аның Төркиядән алып кайткан нинди дошман әдәбиятын һәм дошман әйберләрен бирмәсәгез, без сезнең өегезне, квартирагызның астын өскә ду китерәбез хәзер дип игълан итеп, 7 кеше кереп, майор җитәкчелегендәге моңардан да түбән оят бармы? Шуңа күрә нинди илдә яшәгәнебезне беләбез. Җәмәгать, сабырлык һәм түзем кирәк, һәм көрәшне туктатмаска кирәк. Бу әле Путин башлаган бөтен дөньяга каршы, бөтен дөньяның прогрессив җәмәгатьчелегенә каршы башлаган Путин башлаган сугышның башы гына. Шуңа күрә аның өчен бөтен милләтләрне, урыстан башка милләтләрне бетерү өчен аңа классик шартлар туды. Американы дошман итеп күтәргән булып, күрсәткән булып, ул хәзер шушы подшумок дип әйтәләр инде, ул бөтен милләтләрнең иманнарын саудырып, телсез, җансыз итәсе килә. Һәм шушы көрәшнең алдында барган татар халкының улларын һәм кызларын шулай иттереп менә шушы хәлгә куеп, ул безнең милләт белән бөтенләй расчет ясасы килә. Икенчесе. Россиягә генә мөрәҗәгать итәргә кирәкми. Россия бөтен дөньяга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Анда Россиягә мөрәҗәгать итүнең файдасы бик аз. Бөтен дөньяга, бөтен татар дөньясына, төрки дөньяга, ислам дөньясына, Европага, бөтен дөньяга, дөресен генә әйткәндә. Менә шушы гына. Ә калганы бик әйбәт.